Bu repressiya җилләре бик көчле кагылган, чөнки безнең әбиебез кичкенә балалар белән, бер көтү балалар белән бер үзе калган. Бабайны 37нче елда алып киткәннәр. Нахак бәлә тагып, ул авылның зыялысы булган, ветеринарный фельдшер, гарәпчә, латынча, русча белүче, укыган кеше булган. Нинди гаеп белдерелгән аңа? Аңарга гаеп белдерелгән, бозауларны нидә дип, агулый, советка каршы сүз алып бара дип, пропаганда алып бара дип. Менә ул бабабызны шулай алып китеп, бик озак тотмаганнар. 10 көн эчендә аны бер җирдән икенчегә күчереп китереп атып та куйганнар. Әлфия апа, менә хәзерге вакытта дәүләтнең менә бу репрессия курбаннарына һәм аларның гаиләләренә мөнәсәбәте нинди? Бүген көндә без шөкранә кылабыз, без тыныч килеп дуга кыла алганыбызга. Шунысы иң мөһиме. Илебездә тынычлык булганга һәм мәчетләрдә дуга кыла алганыбызга. Менә хәзердә бит ничә религия кешесе килеп монда дуга кыла. Бу шушы җитәрлек дип уйлыйсызмы? Бу җитәрлек түгел билгеле. Бу бик олы юллар үткән, мондагы аларның балаларына бәлки тагы да зуррак игътибар кирәктер. Тик аларның күбесе үлеп бетте инде хәзер. Безнең кебек оныклары гына калды. Бабагыз акланды. Хөкүмәт әтияниләрегездән, яисә сездән гафу үтендеме? Biz bunu bir uzak yıllar bilmedik. Bizim babamızın yine şu Kazan'da indi şu yakın arada atılganın bilmedik. Biz anı ömür boyu en iyi biz o ülken kızı anın babamızın ömür boyu kütüp yaşadı. Koyunda bu haber kiloluğun kütüp yaşadı. Ömür boyu kütüp yaşadı. En iyi biz vefat bulganda da 96. yılda bilmedik biz babayını. Bizim indi vefat bulup şuşunda yine Bilisklarda yazganların bilmedik. Bunu biz әле bildik, bir 5-6 yıl ilikine bildik әле biz bunu. Әнигезгә нәрсә дип әйттеләр соң бабагыз хакында? Бабай югалды, бабай китте дә югалды. Аннан алар аны эзләп, күңелләрен, яраларын кузгатырга алга таба бик теләмәделәр дә, табылуына ышанмадылар инде алар. Бабагызның атылуына, яисә бабагызның шәһид китүенә сәбәп булган кешеләргә карата сездә бер рәнҗү бармы? Башта бәлки булгандыр. Әниләрдә бәлки булгандыр. Алар әйтәләр, менә шулар җибәрде, булар җибәрде. Аннан беләсезме, тормыш ул шундый. Алар аны астыртын эшләсәләр дә, Аллаһ Тәгалә үзе белдертә. Без ул кешеләрнең бөтенсен белдек. Авылдагы. Әйе. Һәм ул шундый килеп чыга. Бер вакытта әнинең сеңлесе, мәсәлән, ул Челябинскта яшәде. Аны мәҗлескә чакырганнар. Шунда бер кеше килеп сөйләде. Менә без Иркеш авылында шуны үзебезнең урынга тыктык та, аны аттырдык. Без исән калдык, ха-ха дип сөйләгән. Минем апам, әнинең сеңлесе инде шунда утырган. Мин дип бастым да әйттем. Югалуны теләгәнегез, без яхшы яшибез. Барыбыз да исән, бер-беребезгә терәп дип әйткәндә чыгып киткән. Менә ничек Аллаһ Тәгалә һәр вакыт хәбәрне бирә. Икенчеләре, ике семьядан нәселләре килеп гафу үтенделәр. Килеп гафу үтенеп, без ул авылда мәчет салдырып йөрибез. Мәчетте безгә берсе килеп булышты, икенчесе коверлар күтәреп килде. Без инде аларга рәнҗү тотмыйбыз. Алар белән бергәләп дуга кылабыз, Аллаһ Тәгалә гафу итсен.